Иса авылына багышланган беренче чыгарылышта әңгәмәдәшебез Альберт безгә авыл мәктәбендә укыганда аның өчен татар теле һәм әдәбияты авыр предмет булган дип әйтте. Не için тяжело иди? Тяжело. Ну, без Мишары, она говорит, как его, по-другому все. Не знаю, татар, ну, все сулись как-то, ну, харьерлар, ну, все понимаю, например. А иногда әдәбият, әдәбият. Әдәбият да инде. Да. Тукай да. Габдулла Тукай. Да. Yıktırıp parat kazandatıp Gittim karşımda. Şunu öğreneydik de şunu söyleydik Allah. Şonda ikilikler koyayım. Нилектән килә бу? Татарлар өчен туган телләрен өйрәнү авыр була аламы? Шунда ки, Альберт мәктәпкә барганчы әдәби телне белмәгән. Ул заманда Казаннан телевидениедә, радиода тотмый иде, аны ничек өйрәнәсең? Аның авылында кешеләр әле дә үзләренчә диалектта сөйләшәләр, уртак әдәби телдә түгел. Диалект ул телнең региональ варианты. Мордовия татарлары татар теленең көнбатыш яки мишәр диалектында сөйләшәләр. Барыбыз да Улан, бәя, өчөз, тенә, кечеркән, кычык, кабак, муел, ркачалар, үзгә кыйты кебек диалект сүзләрне беләбез. Киң билгеле диалект формалардан тыш, авылның сөйләмендә күп кенә үзенчәлекле сүзләр һәм фразалар бар. Аларның кайберләре белән без Гульнар һәм Альбертның күргәзмәсендә таныша алдык. Вот біздің ауылда облюгателі, вот көрші ауылда латышта чанарыш. Янда вещи ауылы бар татар тоже, хотя бы шалу, үлән вот шалу. Анда былын, дәресінде былын, наверное. Шалу дигәннән авылның табигаты темасы белән дәвам итәбез. Мышка, знаешь, мышка. Остался бы, Конопля. горы не знал. Bizde kindir diler. Әле юк инде киндер. Бу конопля высокая Высоко такая. растет, который. Этот из него киндер делает, из него правильно сказал, он киндер шалардан шляпа. Авылдагыча бранча сүләкләр өчен шундыйрак диалогларда дөрес җавап кайтара белергә кирәк. Бу диалогның мәгънәсенә төшенер өчен түбәндәге сүзләрне өйрәнергә кирәк. Әгәр мәңгелек юл дисәләр, ул зиратка бара торган юл, яки күчерелмә мәгънәдә мәңгелеккә юл түгел, ә борынгы, бик иске юл. Иса авыл яныннан шундый бер юл уза. Элек шул юлдан Пензадан Нижнига йөргәннәр. Авылның сөйләмендә әдәби телдәге кайбер сүзләр башка, көтелмәгән мәгънәгә ия.
Күршеләр белән дус тату яшәгәч, мукшы теленә дә ихтирам зур. Авылда Монвеле һәм Луганец-Килонец җырларын белмәүчеләр сирәк. Авылның сөйләмендә мукшы сүзләр дә бар. Шава, паңы, покель, пәпеш, пыти һәм башкалар. Рус теленнән кергән алынмалар туган телгә яраклашканнар. Әблюга, гүренчә, картук, крилчә, милчә, путалак. Рустан кергән алынмалар артык күп дияргә ашыкмагыз. Кайбер сүзләр ялгышлык белән алынма итеп саналалар. Ызба, кучарка сүзләре урыс теле өчен төрки телләрдән алынма булып тора. Авылның сөйләмендә әдәби телдәге кайбер алынма сүзләр урынына борынгы, башка якларда онытылган сүзләр кулланыла. Жәллиләр түгел, аилар, чиста түгел, ару дип сөйләшәләр авылда. Әлбәттә, булар белән генә авылның тел үзенчәлекләре бетми. Авыл сөйләшенең төп байлыгы ул җанлы тел, шәһәргә хас коры вата җимерә сөйләшү түгел. Аңа мелодизм, үзенчәлекле ритм хас. Германиядә, мәсәлән, диалектлар дәүләт тарафыннан яклана, чөнки алар телнең тере нервын саклый, яшьләрнең инглизләшүенә чик куя. Анда диалект сүзләр куллану ниндидер культурасызлык саналмый. Киресенчә, мәктәпләрдә җирле диалект атнага берәр сәгать укытыла. Балалар төбәкнең аралашу телен онытмасыннар өчен.